Исәнмесез, саумысыз, дуслар! Мин Назлы Гәсенгатова, сез шоу Без тапшыруын карыйсыз. Ике айдан артык без Яңа йолдыз телепроект артыннан күзәттек. Биредә Алинә Шәрипҗанова, Филүс Кахиров һәм Алсу Әбелханова җитәкчелегендә өч команда көч сынашты. Без катнашучылар тормышы белән яшәдек диеп әйтсәм дә ялгыш булмас. Алар белән борчылдык, алар белән шатландык, алар проекттан килгәндә моңсуланып калдык. Ә инде бүген барысы да артта калды. Алда бары тик зур финал, гала-концерт. Дуслар, без Сәйдәш мәдәният үзәгендә. Нәкъ тә менә биредә бүген зур концерт узачак. Йөргән чакта җитәкләшеп, якын иде безгә бәхет. Барып кына җитеп булмады. Бүген проект бетә, бүген соңгы көн, бүген төп финалистлар ачыкланачак. Алга таба нәрсә эшләргә? Аида, әйдә киңәшләр бирик әле. Аидага тырышып эшләргә, репертуар булдырырга кирәк. Үз өстендә эшләсәң, үз өстендә тырышсаң, туктамаска, барысы да әйбәт була. Алла бирсә. Көт инде, әйе, аңлашыла, җырларга, клиплар төшерергә. Менә конкрет адымнарга килгәндә, әйдә син аны үзеңнең командаңа аласың. Мин һичшиксез бүгеннән, хәзерге секундтан, менә рус әйтмешли, как раз җырчы кыз эзлидер. Менә Аида Аллаһ Тәгаләнең амин дигән чагына туры килгән ул. Аида, мин хәзер синең өчен сөйләшәм, син анда суммасын аннарсын җибәрәмен, ярыймы WhatsApp-ка? Шулай дип килешәбез. Беләсезме, мине тагын нәрсә кызыксындыра, сез бит инде хәзер сәхнәгә чыгарга әзерләнәсез. Менә беренче күргәннән соң, Рифат сиңа караганнан соң нәрсә диеп әйтте? Ну, исәнме, мин Рифат дигәндер инде. Хәер, син аны болай да беләсең. Ул сорашты инде, кайда укыйсың, ничек торасың, кайда эшлисең? Кая торасың дидем. Ну, Казандамы, Нижневартовск шәһәрендәме? Шул Казанда дип әйттем, яшим хәзерге вакытта. Шул институт культурада укыйм. Ә синең реакцияң нинди булды менә Рифат белән чыгыш ясаячагыңны белгәч? Ну, мин шатландым инде. Ну, әлегә йөзеңнән бер дә сизелми. Юк, мин просто хәзер кирәк бит инде диген. Нәрсә дә булса әйтергә кирәк бит инде. Мин просто хәзер образда, мин әле теге әзерләнәм, номерга әзерләнәм, шул образга керәм. Шул. Әй. Күптән гашыйк булып, безне язмыш аерган мәхәббәт турында җыр җырлыячакбыз без. Кыскасы, дуслар, без бу композициягә сыймыйбыз, бу номерга шуңа күрә киттек, алар әлегә әзерләнсеннәр. Ышанам киләчәк күңелгә, ышанам язмышым тик синдә, син булсаң, күкләрне кочалам, ышанам мин сиңа, ышанам. Ну, монда катнашучылар гына түгел, монда безнең артистлар да бар. Исәнмез. Әйдәгез Резидә Шәрәфиева янына барыйк әле, шулай тыйнак кына, бер кешене күрмичә генә. Утыра, исәнмесез, ничек хәлләрегез? Яхшы, Аллага шөкер. Резидә ханым, сез бүген э, кем белән җырлыйсыз әле? Мин бүген Илнар белән җырлыйм. Ә сез беләсезме, э, Илнарны проектта аристократ диеп атадылар. Аны шуның кадәрле элегант егет диеп жюри әгъзалары йөртәләр. Һәм юкка гына, димәк, сезнең белән куймаганнар икән. Бәлки, бәлки ул миңа да үзе ошады, чөнки ул ничектер ягымлы, аның күзеннән нур бөркелеп тора. Ул икенче төрле. Әй, бик яраттым җегетне. Бик матур егет. Гомумән, бик талантлы егет. Аңа зур уңышлар гына юлдаш булсын. Шулай булачак та. Алла боерса. Резидә ханым, сез бит аңлыйсыз, ул шуның кадәрле нык дулкынлана. Бүген сезнең белән чыгыш ясаганда, гомумән, тамашачылар алдында сез аңа нинди киңәшләр бирәсез? Илнардан бигрәк үзем дулкынланам әле мин монда. Бер киңәш тә бирә алмыйм, чөнки үзем дә шул шул хәлдә. Ничек инде алай? Юк, ничек бу ничек инде дулкынланмыйсың? Сәхнә бит ул чыккан саен дулкынландыра. Бигрәк тә әле менә оста җырлый торган җегет белән чыгабыз, икебез бергә ничекләр җырларбыз, ничек туры килер дип. Мин дә дулкынланам, ул да дулкынлана, безгә уңышлар гына юлдаш булсын. Әйдәгез, менә хәзер фаразлар ясап карыйк. Әлегә бер кеше дә бер нәрсә дә белми. Ничек уйлыйсыз, Илнар бүген финалистлар арасына керерме? Керсә, ничәнче урында булыр? Нишләп кермәсен? Керер. Мин аны җиңүгә дип ул мин генә алып килмим, ул үзен үзе алып килә. Ул бик талантлы егет. Алла бирса. Илнар Шәрәфетдинов исемле егет белән дә аралашып алыйк әле. Дуслар, шундый ук әйтим әле, сәеррәк егет. Ну, иҗат кешесе бу аңлашыла. Ул һәрвакыт каядыр үзе генә йөри, нәрсәдер анда уйлана, репетицияләр үткәрә. Менә шушы стихиядә яшәүче егет икәне күренә. Илнар, мин сине кастингтан хәтерлим. Син шулай теге гитараң белән килеп, бер почмакта, шулай тыйнак кына, матур гына уйнап торган идең. Ә э, проектта без сине гомумән бик күп төрле образларда күрдек. Сиңа кайсысында комфорт үзеңә? Һәрбер чыгыш, бөтен ул аерым һәм аның һәркайсы үзенчәлекле, шуның белән кызык та ул. Чөнки син үзеңә хас булган әйбердән чыгып башкасын башкасына кереп карыйсың, башкача эшләп карыйсың һәм ул шуның белән кызыклы да чын мәгънәсендә. Ә менә барыбер дә син бит хәзер алга таба да иҗат итәчәксең, э, шушы э, өлкәдә калачаксың, үзеңне менә нинди стильдәрәк күрәсең? Мин инде әйтә алам, шуны стиль турында әйтмәс идем, музыка хакында әйтәсем килә. Мин барлык төрле музыка юнәлешләрен дә тыңлыйм, барысы белән дә танышам, барысын да күзаллыйм. Шуңа күрә фәкать берне генә алмас идем әлеге вакытта. Сөйләм теле шуның кадәрле бай әлеге егетнең, мактыйм да мактыйм инде мин сине. Илнар, алга таба синең менә телепроект беткәннән соң планнарың ниндирәк? Нәрсә эшләргә уйлыйсың? Инде ул сәнгатькә карата, сәнгатьнең минем өчен әлбәттә бик мөһим. Инде шул юнәлештә эшне дәвам итәргә, Алла бирсә. Казандамы, туган ягыңдамы? Мин әлеге вакытта Уфада белем алам. Әлеге вакытта мин Уфада. Димәк, Башкортстанда әлегә иҗат итәчәксең. Без сиңа бүген уңышлар теләп калабыз һәм әлбәттә сине сәхнәдә көтәбез. Рәхмәт яусын, сезгә дә яхшы кәефләр юлдаш булсын. Язлар җиткәч кабат килерләр. Тик яшьлекне алып кайтмаска асылар, Кайтыр өчен узмый гомерләр. Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов бүген Майя исемле кыз белән э, чыгыш ясый. Икесе дә зәңгәрдән алар бүген. Раяз, менә синең фикереңне ишетәсе килә. А Майя ул, ну, шундый теге экстравагант э, башкаручы. Ничек уйлыйсың, татар эстрадасы менә мондый кешеләрне кабул итәме? Һәм э, бездә бит күбрәк оялчанрак, тыйнаграк образларны яраталар. Майяның музыка тәрбиясе икенче төрле икәнен мин аның теге элегрәк тә белә торган идем. Аны бу калыпка кертү бик ничектер менә репетицияләр вакытында без аны тотырга тырыштык, чөнки мәсәлән, туры гына җырлаган җирләрдә ул синкопа җырларга тырыша, аның ул инде ул гадәттә калган. Ләкин ул ничек тә булса да татар музыкасына ничектер гашыйклыгы бар. Аның әйтүенчә, ул минем җырларны тыңлап ничектер хисләнгән һәм ул үзе мине сайлап алган. Мин сөендем. Э, мин аны теге заочно гына беләем үзен. Һәм үзем дә мөкибән идем аның э, иҗатына. Ул шуның хәтле аның тавышы шундый, ничек дип әйтим, төрле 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 ул бик матур иттереп э, боргалый, сыргалый белә. Безнеңчә әйткәндә инде теге Шуңа күрә без менә репетицияләрдә мин ишеттем, бик шундый тавышлы, шундый мөмкинчелеге, тавыш мөмкинчелекләре күп, теге шуның хәтле көчле булган җырчы кыз килсә безнең эстрадага яратырлар иде дип уйлыйм мин. Менә шуны әйтәсем дә килә, бәлкем бөтен кешене бер калыпка салырга кирәкми, бәлкем нәкъ тә шундый яңа образлар кирәктер безгә. Беләсеңме, анда безнең бит менә төрле экспериментлар үзем дә эшләргә яратам, ләкин шулай да менә безнең Безнең татарлыкка, безнең э, мохиткә барыбер кала торган аның неен калдырырга кирәк барыбер. Асылын, ул асылын югалтса, аннары ул татарча, татар телендә башкарылган ниндидер теге як җырларына әйләнә дә кала. Ничек бәялисең бүген Майяны? Ничәнче урын алыр, гомумән финалистлар арасына керер микән? Мин кызганычка каршы бүтән финалистлар белән э, таныш түгел, аларның э, җырларын да, җырлауларын да ишетмәдем. Ләкин Майя э, бу проектта Җиңүчеләр рәтендәдер дип уйлыйм һәм аңа уңышлар телим. Без дә уңышлар телибез, сиңа да уңышлар телибез, чөнки Раяз бик тиздән шулай ук сәхнәгә чыгачак һәм дәвам итәбез. Майя, ничек уйлыйсың, син менә шушы проект кысаларында тулысынча ачыла алдыңмы? Все, что я делаю, я делаю от души, вот с большой огромной любовью, и, конечно же, присутствует волнение. Поэтому я не могу сказать, что все я выполнила так, как я хотела. Вот кто-то принял мой образ, кто-то не принял мой образ, но я э, очень всегда с большой огромной любовью отношусь к своему зрителю. Рәхмәт. Инде белүебезчә, бүген сәхнәдә безнең катнашучылар танылган җырчылар белән дуэт башкара. Э, сорауны башта Олегә бирим әле. Оля, ничек уйлыйсың, нигә сине Чулпан белән куйганнар икән? Э, чөнки Чулпан ул бик көчле җырчы. Э, мин уйла, минем уйлавымча, без дуэт, ну, шәп ясарбыз дип. Чулпан, ә син менә Алия белән танышканнан соң ничектер аның белән контактка керә алдыңмы? Сезнең ничектер бер-берегезне аңлый алдыгызмы? Әлбәттә, мин гомумән бик кеше белән аралаша торган кешеләрдән түгел. Мине шуңа күрә бик борыным күтәргән дип сүзләр дә йөри. Тик мин бик гади кеше чыннан да. Мин, миңа кеше ошый икән, энергетикасы белән туры киләбез икән, мин бик яхшы аралашам. Без Алия белән дә таптык инде, бер-беребезгә килештек. Ә син Алиягә ниндирәк киңәшләр бирдең? Мин аңа киңәшләр бирдем дип әйтә алмыйм, чөнки ул инде төпле, матур җырчы бүгенге көндә. Э, бары тик дулкынланмаска. Дулкынланмаска. Әй, иң мөһиме шул. Бик тиздән сез сәхнәгә чыгачаксыз. Ә менә әгәр дә үткән көннәргә әйләнеп кайтсак, Алиягә бик каты гына бәрелделәр. Проектта мин хәтерлим, образы буенча, кыска алсу итәкләре буенча бик каты бәйләнделәр. Алия, син үз өстеңдә бу яктан эшләдеңме? Стилистларга, имиджмейкерларга мөрәҗәгать иттеңме? Э, стилистларга мин э, мөрәҗәгать итмәдем, чөнки э, ләкин мин үзем үземнең стилемне таптым дип уйлыйм. Минем стиль дивы. Миңа Лина шулай әйтте, син дива дип, икенче стильгә йөрмә. Шул бер бер үкне сайла, шулай дип сәхнәгә чык. Чык. Тулы бер образ булып. Кызлар, әйдәгез хәзер болай итәбез, сез э, кул тотынышасыз, бер-берегезгә шушы энергияне, зарядларны бирәсез һәм без сезне сәхнәдә көтәбез. Уңышлар! Мөхтәрәм тамашачылар, Илшат турында бер факт белгәннән соң, барлык кызларның да хыяллары челпәрәмә килде. Бу турыда әйтергә ярыймы? Ярый, нишләп юк. Минем хатын карый бит моны бу программаны әйтергә кирәк шуңа. Илшат өйләнгән. Әйе, таралышабыз дип әйтер идем, ләкин Илшатның вокалы ул искиткеч. Синең өчен иң авыр мизгел, менә теге иң кыл өстендә йөргән мизгел кайчан булды? Менә ул мизгел, әйме, беләсеңме, кастингтан соң. Менә э, кастинг үткәннән соң мин э, сәхнәгә, менә безнең мастер-класслар үткәннән соң, э, менә монда кешеләр белән аралашканнан соң, менә минем сәхнәгә карашым үзгәрде. Һәм менә Мин үз өстемдә эшли башладым, менә вокал турында гына уйлау түгел, әйме, ә менә сәхнәдә үзеңне ничек күрсәтергә, э, сәхнәдә үзеңне ничек тотырга, үзеңнең э, уйларыңны ничек э, җиткерергә, менә әйе, караучы тамашачыга, әйе. Ну, ягъни тулы бер образ тудыру өстендә эшләдең. Әйе, әйе, менә минем өчен менә шундый ул булды, щелчок дип әйтик. Ну, ярар, әйдә алайса конкрет нәрсәләр эшләдең? Менә кайбер серләрне генә ач әле. Менә э, сәхнәгә чыгар алдыннан минем уй башымда уй менә э, дөрес итеп ноталарга эләгергә, дөрес итеп ноталарга эләгергә. Ә хәзер минем уем әзрәк бүтәнрәк. Мин үземнең уемны, үземнең энергетиканы биреп җиткерергә тиешмен. Һәм икенче момент, мин сәхнәдә үземне ну, кайф, драйв алырга тиешмен. Менә шушын, менә шушындый уйлар белән мин хәзер сәхнәгә чыгам. Бүген, Алла бирсә, тоже. Без сиңа җиңү теләп калабыз. Илшат, әйдә чык, булдыр, җиң, беренче урынны алып кил, ярыймы? Рәхмәт бик зур. Акшымтагы син, кайчан яныңа килим, Акшымын таяк сирингә, мин гашыйк булып йөрим. Сез уйнаган бер җырлагын, калсын соңгы сөйләргә. Сез уйнаган бер җырлагын, калсын соңгы сөйләргә. Сәхнәдән үк иптәшләр тотып алдым, күрәсезме әле, сулышларын да көйли алмыйлар, эмоцияләр, хисләр, кызлар ничек анда? Булды бу, кыздырдык. Кыздырдык, кыздырдык вообще. Ә Саматның Бүләкләр, бүләк дип түгел инде, чәчәкләр. Бу Саматның әнисеннән чәчәк бәйләмнәре. Самат ничек, кызлар? Молодец, бик теге үзен э, уверенно тотты. Без аның өчен инде җан аттык. Ничә, ничә ай буе җан атып торабыз һәм инде үзенең вазыйфасын үтәде дип торам. Э, Ну, ничә процентка? Йөз, э, йөздән алып карасак. Йөздән э, Ха, Самат карап торалар, әйтмиләр инде дөресен. Самат кит. Да, 500. 500. Да, 100%. Йөздән артык, это вообще 100%. Ничәнче урынга бүген Самат чыгар дип уйлыйсыз? Беренче. Беренче. Монда уйлап торасы юк, беренче урын әлбәттә. Какие могут быть сомнения дигән. Беренче чыгыш яса, э, Ә беренче чыгыш ясау һәрвакытта да кыен, әйе. Беренче безнең чыгыш булды, беренче место ала бирсә булыр. Ну, бик шәп кенә безнең монда барып чыкты төркем, шуңа күрә Саматка уңышлар, кызлар, э, сезне озатабыз, рәхмәт. Дуслар, хәтерләсәгез, ә мин беләм, сез хәтерлисез, телепроектта Саматка бик каты гына бәйләнгәннәр иде. Нинди генә шелтә сүзләр әйтмәделәр, нинди генә тәнкыйть булмады. Син бабай диеп тә әйттеләр, хәрәкәтләнә белмисең диеп тә әйттеләр. Самат, ну ничек син бу сүзләрне ничек күтәрдең? Әлбәттә, минем өчен бу бик зур толчок булды. Теге бик мотивация булды миңа доказать, э, что мин тегеләй дә әйтә алам, былай да әйтә алам, разносторонний икәнемне күрсәтәсем килде. Һәм чирек финалдан соң бөтенләй үзгәрдем, стилемне үзгәрттем, киемемне үзгәрттем, җырны үзгәрттем. Гомердә э, җырламаган рэпны да укырга туры килде. Гомер күрмәгән хәрәкәтләрен дә күрсәтте. Мин хәтерлим, хәтта ки Зөлфәт Хәким, Айдар Галимовны э, тынычрак, тынычрак, артык хәрәкәтләр дә китмәсен диеп әйткәннәре. Э, Самат, менә проект беткәннән соң, бүген бит инде безнең гала-концерт, э, син гомумән алга таба да җырларсың дәем. Мин нәкъ тә шул хореографиягә тагын басым ясыйсым килә. Шөгыльләнәчәксең? Әлбәттә, әле кем белгән, может, бүген җиңеп тә куермын. Конечно. Әйе, планнар зур, ә бүтәнчә ярамый да монда. Иң зур планка куймасаң, бер нәрсә булмый. Но планканың берсенә ирешкән инде Самат бүген э, шуның кадәрле чибәр өч кызны эләктергән. Үзем дә шок катам, үзем дә шок катам. Син дулкынландыңмы шундый чибәр кызлар янында? Беренче күргәндә бик теге үземне үзем танымадым. Аннары Ничек танымадың, дәртләнеп киттеңме син, хисләнеп? Ничектер теге Рәхәтлән, рәхәтләнеп киттем. Өч кыз, өч матур кыз, рәхәт бит инде. И мин алар арасында шунда теге җырлыйм, нитәм. Ә хәзер бик дуслаштык, аларга бик зур рәхмәт. Искиткеч җырчылар, искиткеч коллектив. Зәңгәр томаннар артында, Бик еракларда калсам да, Мин җырларымын сине сагынып янганда. Син ул түгел, өзгәләнә күңел, өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Бу телепроектның остазлары булды. Сез аларны, әлбәттә, беләсез. Һәм шуларның берсе, һәрвакыттагыча стильле, һәрвакыттагыча зәвыклы, ялтыр-йолтыр килә торган күлмәкләрдән Алсу. Алсу, ничек хәлләрегез? Исәнмесез, бик әйбәт, кәефләребез безнең әйбәт һәм без әзер. Инде менә Лилия әйтеп узды, алар минем егетләр белән, минем командадагы егетләр белән чыгыш ясыйлар. Мин аларга бик тә уңышлар телим һәм бүген җан атам шулай ук үземнең командадагы участниклар өчен. Алсу, сезнең командагызны проектта иң көчлеләрнең берсе диделәр. Катнашучылар төшеп калганда нинди хисләр кичердегез? Әлбәттә, җылап та карадылар инде шунда. Мин җуаттым, сөйләштем. Ул инде беләсезме, ниндидер кайгыдан булган яшьләр түгел. Ничектер менә катнашкач, әйеме, бөтен хисләрен биреп җырлыйлар катнашучылар. Һәм инде аларның хисләре тулып, алар җылап та җибәрә. Шуңа күрә без инде иҗат кешеләре булганга, э, яшьсе, яшьләрсез дә булмый, э, моңланусыз да булмый. Шуңа күрә төрле әйберләр булды. Анда минем дә җылаган вакыт булды инде, жәлләп тә. Алсуны без аларын күрдек инде. Экраннардан Алсу карап тора, үзе катнашучылар белән сикерә, ниндидер хәрәкәтләр ясый. Ну, кыскасы, чыннан да зур бер команда икәне сизелеп тора иде. Әйе, менә беләсезме, әйтәсем килә, бик зур эш башкарылды. Без инде Озак айлар буйлап төшердек бу проектны. Шулай бит, шуңа күрә әзерләнү дә булды. Әлбәттә, инде репетицияләр дә булды. Җаныбызны да бирдек, көчебезне дә куйдык. Шуңа күрә инде, әлбәттә, бу зур эш эшләнде дип әйтәсем килә. Һәм менә шундый проектлар алар кирәк. Менә шундый проектлар тагын булыр, дәвам итәр дип ышанам. Алсу һәм тагын бер генә сорау. Синең бит инде хәзер үзеңнең командаң бар. Ә менә шушы катнашучылар арасыннан берәрсен үзең алырга теләмисеңме? Мин барысын да алыр идем, чөнки алар талантлылар, алар яшьләр, алар, беләсезме, креатив һәм инде бик төрле. Һәрбересе ниндидер үзенчәлекле. Шуңа күрә командамны туплап, җыеп, әле Лина Арифуллина әйтмешли, бер бәлкем концерт та эшләрбез. Һәм Алсу Әбелханова һәм Яңа йолдызлар дип аталган концерт көтәбез. Әйе, әлбәттә, әле шәһәрләр буйлап та чыгарбыз. Алла боерса, зур рәхмәт. Дуслар, бу йөзләр сезгә яхшы таныш. Сез аларны инде берничә атна дәвамында ТМТВ телеканалыннан проектта күреп бардыгыз, ләкин кызганычка каршы быел уңыш алар якларында булмады. Зөфәр. Әйе. О, мин хәтерлим. Зәкәрия төркеме. Ә кая сезнең тагын бер кызыгыз? Гастрольдә. Гастроль ул үзгәреш җиле дә катнаша, шуңа күрә килә алмады. Һәм Гүзәл. Шулай. Бөтенесен дә әйтеп бирдем. Менә күрәсезме, яшь йолдызлар. Ну ничек, иптәшләр, конкурстан төшеп калганнан соң хисләр, тәэсирләр? Ну, не инде, әзрәк моңсу булды, но все равно какой-то опыт. Син Бик ошады. Э, Зөфәр, син гомумән беләсеңме, син хәзер бөтен тамашачыларны елаттың. Хәтта ки үзем дә еладым дип әйтә алам, чөнки шуның кадәр эмоциональ мизгелләр тудырган катнашучыларның берсе син булдың. Ә, име? Мин алай дип уйламаган идем. Хәзер генә белдем, рәхмәт. Бик приятно. Хәзер тынычландыңмы инде проекттан соң? А, әйе, тынычландым. Ну, хәзер инде икенче уйлар, цельләр дип әйтик. Хәзер икенче проектка киттем инде ди. Кызлар, сез ничек? Безгә бик рәхәт. Безнең әле күптән түгел генә концертыбыз булып узды. Без беренче сольный концерт. Шуңа күрә без эшлибез. Дөньяны мәш китерәбез. Безгә теге күңелсезләнергә вакытыбыз юк безнең. Һәм бүген инде безнең яраткан конкурсантлар өчен җан атырга килдек. Команда өчен җан атабыз, әйе, әлбәттә. Гүзәл, конкрет исем, син кем өчен җан атасың? Менә сорау. Юк инде мин алай конкретно әйтә алмыйм. Мин барысының өчен дә җан атам. Но берсе бер, бер әйбер әйтә алам. Үземнең команда өчен күбрәк җан атам. Кызлар, ә сез кем өчен? Без Алия өчен җан атабыз. Әйе, әйе, әйе. Зөфәр, син? Белмим, бөтен кешегәдер, алай определенный нәрсә минем тоже. Ну, бәлкем кем беләндер якыннанрак дуслашып калгансыңдыр. Ну, әлбәттә, үземнең командадагы егетләр, кызлар белән инде. Вот алар белән күбрәк аралашып. Илшат, Алия. Кыскасы, без сезгә уңышлар теләп калабыз һәм Алла боерса, бу сезнең өчен әле теге бер старт кына булсын, Алла боерса. Әйе, нәкъ тә шулай. Рәхмәт сезгә. Барлык Әйе. катнашучыларга уңышлар. Әйе, без сезнең белән! Бураннар назыннан исереп, юл куйма бәхетсез уйларга. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Эльвира безнең яңа гына сәхнәдән төште. Ничек сиңа тамашачы, ничек сиңа энергетика бүгенге залның? Энергетика яхшы, барысы да көтеп алдылар инде бу гала-концертны. Э, әниләре, әтиләре килгән катнашучыларның. Җан атып утыралар. Ну, якынча нәкъ тә менә бер ел элек Эльвира үзе шушы сәхнәдә басып торып, беренче урынга чыккан иде, җиңүче булып чыккан иде. Менә шушы бер ел эчендә хәзер син әле дә сәхнәгә чыкканда дулкынланасың? Әлбәттә, дулкынланам. Әлбәттә, һәр заман дулкынлану бар, чөнки ул бит инде син ничектер яңа хисләр белән чыгасың. Һәр тапкыр яңа хисләр э, хис итәсең инде. Шулай итеп, һәрбер һәр заман э, төрле-төрле тамашачылар утыра, гер бер төрле түгел. Шуңа шуңа һәрберсенә карап, шулай җан атып, э, энергияңне биреп җырлыйсың. Ә менә катнашучыларга килгәндә, син телепроектны күзәтеп бардыңмы? Җитешкәнчә карадым инде. Менә шулай минем анда э, дусларым да катнаша Башкортстаннан. Башкортстан алга. Менә карагыз, кастинг вакытында Эльвирага мин бу сорауны биргән идем. Эльвира э, җавап бирмәскә булды, сер итеп калдырам диде. Ләкин бүген Эльвира җавап бирмәсәң, без сине җибәрмибез. Кем синең фаворитың? Мин э, Нормаль сорау дип уйлыйм мин. Нормаль сорау, әйе, чыннан да мин Алия Бадретдинова дигән бик кызны яратып алдым. Аның тавышы да матур, и чыннан да аның заманча ниндидер ниндидер тәм, тәм изюминка бармы инде кертә торган, татар эстрадасына кертә торган шундый изюминкасы бар инде. Ну, кем белә, бәлкем Эльвирның әйткән сүзләре рас килер һәм Алия бүген беренче урынга чыгар. Вакыт күрсәтер, дуслар. Менә, дуслар, Аиданы Себердән дибез, дими. Э, Себер бер дә комачау итмәгән әле. Карагыз, күпме чәчәк бәйләмнәре биргәннәр. Кемнәрдән бу? Бу минем шәкертләрем һәм минем якыннарым килде. Аларга зур рәхмәт. Э, мин э, чиксез бәхетлемен. О, вообще, вот шәп булды, рәхәт шундый булды. Рәхмәт зур итеп сезгә. Проект Яңа йолдыз. Мин Мин сезне яратам! Ну, Аидага карасаң, Аида инде җиңеп чыккан сыман, бүген э, беренче урынны алган сыман. Һәм беләсеңме, проект дәвамында менә мин синең артыңнан күзәттем. Нәрсәгә күзем төште? Син гомумән дулкынланмадың сыман. Шундый теге моментлар булганда да, мәсәлән, ике кыз арасында сайлаганда да, син шуның кадәрле тыныч идең. Бу нәрсә белән бәйле? Бу 5 яшьтән мин уже җырлыйм, мин 5 яшьтән җырлыйм. Минем әтием, әнием дә җырлый. Алар мине шулай иттереп үстерделәр, э, җырлатып, көйләп. Шуңадыр инде мин 5 яшьтән инде бәләкәйдән җырлыйм бит инде. Шуңадыр инде шундый опыт җыелгандыр инде. Шулай иттереп мин сәхнәгә чыктым, Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә. Яшь конкурсантларның гримеркаларына кердек, иптәшләр, анда кеше булмады. Ә менә артистлар белән хәзер сөйләшербез. Монда безнең визажистлар, э, алар әлбәттә сәхнәгә әзерләп, матурлатып, бизәндереп чыгаралар. Монда безнең Оксана, монда безнең Лилия Хайруллина. Сәлам, сәлам. Сәлам. Лилия, кая синең фирменный биттәге ялтыравыкларың? Кайсы әле ул? Брекетлармы? Юк, анысы да, әйе. Син һәрвакыт инде ялтыр-ялтыр әйберләр белән йөрергә яратасың. Ялтыр-ялтырны мин киячәкмен бүген, шундый костюм минем. Башка ялтыравыклар юк бугай. Син бүген дүрт егет арасында бер үзең генә нинди җыр башкарачаксыз? Башкарабыз минем репертуардан Ышандырма сөю дигән җырны, бик шундый драматик. Без аны инде тулысынча шундый хисләр белән башкарырга тырышабыз. Һәм инде тамашачыларга бик ошар дип ышанып калабыз. Әлбәттә инде мин аларның җиңүен телим, алар өчен җан атып торам. Һәм тагын бер сорау. Без беләбез, Караш төркеме инде проектка кадәр дә танылган иде. Син алар белән үзең таныш идеңме? Әлбәттә, без алар белән инде күптәннән таныш. Бу җыр белән бәйле булган тарихыбыз да бар. Моңарчы мин аларның концертларында да шул җыр белән чыгыш ясаган булды. Шуңа күрә алар, белгәнемчә, бу җырны үзләре сайладылар. Һәм инде үзләренең күңеленә дә хуш килә дип уйлыйм. Һәм икеләтә шушы энергияләребезне җыеп, без тамашачыга тапшырырга тырышабыз. Әлбәттә инде, жюри әгъзаларына. Әйдә, синең фаразлар, Караш төркеме бүген ничәнче урынга чыгачак? Беренче. Беренче. Менә шулай. Ышанасым да килми, ышанасым да, ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Ну, бу юлы, хөрмәтле телевизор караучылар, егетләр яхшылап киенгәннәр, киемнәрен үтүкләгәннәр. Әйеме, барысы да ялтырап тора дип әйтергә кирәк. Һәм уртада бер чәчәк, ул да булса Лилия Хайруллина. Сезнең бик тә яхшы квинтет чыгыр иде, егетләр, бәлкем алып китерсез Лилияне. Әлеге э, башкарган җыр безнең Алла бирса э, чыгачак. Музыкаль платформаларда Алла бирса. Шулай бит? Шулай бит сөйләш, сөйләшкән идек, Алла бирса тәкъдим итербез. Э, Ышандырма сөю җыры Лилия Хайруллина фит Караш. Ә менә Лилия белән җырлавыгызны белгәннән соң номер турында ниндирәк реакцияләр булды? Әйдәгез, менә бу якларда бераз җавап бирсен әле. Ярар, ярар. Лилия Хайруллина белән җырлавыбызны белгәч, э, попали в точку дидек. Чөнки безнең э, дулкынга туры килә торган артистларны кызганычка каршы табырга ну, авыррак. Егетләр, сезнең реакция? Монда җырны да үзгәртергә кирәк түгел, аранжировка да уже безнең сыман, уже безнең кеше, все уже как бы готовый продукт. Реакция 100% дөресен әйткәндә, потому что без беләбез э, Лилиан творчествосын, тоже шундый энергичный, э, яңа аранжировкалар, яңа музыка, яңа подходлар, тоже э, үзеңне постоянно эзли, теге төрле җырларда, шуңа да теге Кыскасында 100% шат инде сез барыгыз да. Әйе, ә менә номерны куйганда ниндидер кыенлыклар чыктымы? Менә үзара менә без болай телибез, Лилия болай тели дип, мәсәлән, Дамир болай тели дип, син башка төрле телисең дип. Проблемалар булмады, әйме? Юк булмады. Бик рәхәт булды, җиңел булды. Безнең кеше дигәч, менә бик рәхәт булып китте әле. Шулай да дөрестән дә бер дулкында ничектер бер-беребезне тулыландырып эшләдек. Лилия, дөресен әйтсәң дә, болай үпкәләтмәделәрме? Юк. Кулда гына тотып йөрттеләр егетләр мине. Күтәргәндә генә э, бераз теге башында оялган идек инде. Ә, Лилия безгә әйтте, э, кат иттереп тотыгыз, э, аякны күтәргәндә э, куркмагыз. Без бит инде егетләр барыбер теге Мине аккуратно. төшереп җибәрергә куркмагыз диде. Әйе, мине төшереп җибәрергә куркмагыз, катырак кысыгыз, ничего страшного диде. Шуңа күрә без рәхәтләнеп, яхшы иттереп Лилияне тотып күтәрдек. Монда аяклар, куллар, кемдер кемдер күтәргән. Шуны кадәрле зур интрига. Иптәшләр, ТМ ТВ телеканалында Яңа йолдыз телепроектында карый алырсыз. Уңышлар сезгә, егетләр! Зөлфәт әфәнде, менә шулай иттереп, безнең Яңа йолдыз телепроекты азагына якынлашты. Сез сезон буе жюри әгъзасы булдыгыз. Ничек тәэсирләр? Күңел кайткан моментлар да булды, бик теге канатландырган вакытлар да булды. Ну шулай инде тормыш. үзе ничек, монда да шулай. Э, гел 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 бер күтәренке рухта гына барса, шулай кызык булмас иде. Зөлфәт әфәнде, сез бит драматург, сез бит э, ничектер тормышка фәлсәфә аша карый торган кеше. Менә бүгенге көндә сез хәзер, менә мин яңа йолдызлар белән канәгать дип әйтә аласызмы? Бәлки сез башкарак дәрәҗә көткәнсез. Менә канәгать дип кеше менә яши бит, име? Үз гомереннән, үз тормышыннан 100% канәгать була аламы? Юк бит. Хәтта иртән торгач, үзенең чыраен көзгедән карагач, кеше 100% канәгать була алмый, шулай бит, име? Әйе, шуңа күрә монда камиллекнең чиге юк. Мине шунысы бер факт куандыра, менә шундый яшь, матур кызлар, егетләрнең сәхнәгә чыгып үз телебездә җырлаулары, бу э, сәхнәгә атлыгып торулары һәм алар белән менә аралашканда алар шулхәтле якты күңелле, чиста күңелле, якты йөзле кызлар, егетләр э, бик куандыра. Үзебезнең ул бит безнең халкыбызның уллары, кызлары бит ул. Менә шул факт мине нык куандыра. Ә җырлау ул нәрсә? Ул кемдер шәп җырлый, кемдер кемнеңдер җырлавы кайтышрак. Җыр туры килеп бетмәскә дә мөмкин бит әле. Э, монда материал мәсьәләсе, җырлар мәсьәләсе ул инде минем өчен ниндидер аерым бер тема. Чөнки мин, мин мәгънәле җырлар яратам үзем. Ә инде бит гавам өчен, халыкны җыяр өчен җиңелрәк җырлар да кирәк. Монда ничектер менә шул балансны ничектер сакларга да кирәк бит инде. Күп инде монда уйлыйсы. Факторлар. Әйе, факторлар. Сезгә зур рәхмәт шушы телепроектка үз өлешегезне керткәнегез өчен. Һәрбер сүзегез китап, Зөлфәт әфәнде. Безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, җылы сүзләрегез өчен. Әнвәр, әйдәгез, без сезнең белән бүген күлмәкләр турында сөйләшмибез. Кызылларын да, яшелләрен дә, зәңгәрләрен дә читтә калдырабыз. Сез шушы телепроект барышында берничә кызны үз командагызга чакырдыгыз. Бу чакыру көчендәме? Э, чакыру көчендә, ну әле пока бит инде э, менә бу сезон бетте, э, яңа проект алдан, ну, минем монда менә бер ике өч вариант бар, мин алар белән сөйләшеп тә йөрим пока, уйлашабыз. Ну, барный җырларын карап, ну, алар барысы да матур җырлыйлар, мин алар, шуңа күрә алар мондалар да бит бүген. Ну, сез аларның барысын да ала алмассыз инде, әйе бит? Болай минем миннән торса барысын да алыр. Ә егетләргә килгәндә, менә алар арасында фаворитларны үзегез өчен билгеләдегезме? Хәзер телепроект бетте, барысын да әйтергә була инде. Скажем, менә алыйк Саматны. Самат өчен әле менә кем әле? Илнар әле безнең менә Илеш егете. Менә Илнар. Илнар. Кем ана Илшат. Алар барысы да матур җырлар. Бар изюминкалар, һәрберсенең үзе изюминкалары бар. Зур рәхмәт. Майя миңа бик ошады, кстати. Майя, Майяны да чакырасызмы командага? Майяны да чакырам. Бөтенесен дә Әнвәр Нургалиев командасына. Шуның кадәрле шаулап, гөрләп үткәннән соң, әлбәттә, ТМТВ телеканалының баш мөхәррире Лилия Кадыйрова белән дә сөйләшмичә булдыра алмыйбыз. Телевизион проектлар, белүебезчә, алар әле күп энергияне генә сарыф итми, шулай ук бик тә чыгымлы да. Менә шушы бюджет турында, финанслар турында бераз гына сер пәрдәсен ачып җибәрә алабызмы? Чыннан да менә күреп торасыз, моның кадәр серияләрне төшерү, име, зур кастингларны игълан итү, мәртәбәле жюри составын җыю, име, һәрберсе профессионал һәр яктан. Билгеле, моның ниндидер моментлары бар, финанс моментлары да. Аннан соң шул ук мастер-классларның, мәсәлән, безнең тамашачы ул мастер-классларның, име, 2 минутын күрә, кайсыдыр мастер-классның кайсыдыр 3, күп дигәндә 5 минутын күрә. Ә чынлыкта Ул мастер-класслар икешәр сәгать, бишәр сәгать барды. Һәм безнең менә консерваториядә белем алган кешеләр әйттеләр, менә без бу май аеннан декабрь аена кадәр булган мастер-классларда һәм Яңа йолдыз проектында әмма 5 ел укыган белемнәрдән күбрәк белем алдык дип. Шуңа күрә, билгеле, мондый проектларны гамәлгә кую ул ниндидер финанс якларны таләп итә инде. Шуңа күрә без бик рәхмәтле безнең Барс Медиа компаниясенә шундый мөмкинлекне биргәне өчен. Һәм сер пәрдәсен гомумән ачып бетерсәк инде, әйме, гомумән менә ачыктан-ачык сөйләшсәк, бу мастер-классның эфирга бик бәләкәй генә өлеше барасын без бөтенебез дә аңлый идек, әйме? Һәм шундый сорау туды, бу мастер-классларга шуның кадәр күп энергия һәм күп финанслар бирергә кирәкме, юкмы? Һәм шул вакытта безнең җитәкчебез әйтте, бу Яңа йолдыз эфир өчен генә эшләнми торган Яңа йолдыз. Бу Яңа йолдыз татар эстрадасына ниндидер бер эз калдырырга тиешле яңа йолдыз. Һәм менә бу мастер-класслар шуңа күрә алар бик зурдан кубып һәм бик зур белемнәр биреп эшләнде. Монда Мәскәү шоу-бизнесының иң көчле кешеләре, име, Татарстанның иң бик көчле хореографлары, шул ук Нурбәк, шул ук укытучылар, име, остазлар, шулай ук Башкортстаннан Идрис абый Газиевлар килде. Менә Мәскәү, Татарстан һәм Башкортстанның иң көчле кешеләрен без проектка чакырып, ниндидер бер белемнәр биреп калдырырга тырыштык. Лилия, менә синең фикереңчә, кастингтагы һәм менә бүгенге финалистлар арасындагы аерма зурмы? Аерма нинди гомумән? Миңа әле генә интервьюга бер катнашучы килде, име, исемен әйтмим, һәм ул миңа интервью биргәндә аның күзеннән яшьләр ага башлады. Ул әйтә, мин ди кастингка килгәндә ди, үземне бөтенләй яратмаганмын икән ди. Мин үземне бөтенләй белмәгәнмен икән ди. Һәм мин проект вакытында аңладым, мин никадәр Классная девочка, име урысча әйтеп әйткәндә. Э, чөнки кеше ниндидер име эволюция этабын үткән, үзе белән үзе килешкән, гармония тапкан, белемнәр генә алмаган, менә ниндидер бер рухи үсешкә дә килгән. Менә миңа калса, проектның э, әлеге моменты аеруча да сөендерә. Шуңа күрә алар арасында аерма бар дип кенә әйтә алмыйм. Менә мәсәлән, ул проектның башында килгән Егет-кызлар һәм проекттан соңгы егет-кызлар, алар инде икесе ике дөнья. Анда инде уйлау да башка, сәхнәгә караш та башка. Сәхнәгә караш кына түгел, үзләренә иң мөһиме караш башка һәм дөньяга караш башка. Камил әфәнде, барыбызны да кызыксындырган иң зур һәм иң төп сорау, телепроектның дәвамы булачакмы? Инде быел да бик көткән идек, үзебезнең проектның дәвамы булыр дип. Менә бүген нәтиҗә ясадык. Бүген инде җиңүчене билгеләдек. Әлбәттә, ышанабыз, бу проектның дәвамы бар, булачак дип. Сез тулаем алганда икенче сезон белән канәгатьме? Икенче сезон бик матур үтте. Бик профессионал катнашучылар булды. Жюри әгъзалары бик матур итеп эшләделәр. Безнең остазлар. Мин уйлыйм, без яңа баскычны җауладык ул конкурста. Әйе, Алла боерса. Шушы урында әле эш башлана гына, чөнки җиңүчеләрне нәкъ тә менә Барс Медиа компаниясе белән зур иҗади эш көтә һәм без, әлбәттә, зур түземсезлек белән аларны телеэкраннарда, Татар радиосы ешлыгында көтеп калабыз. Шулай итеп, ике айдан артык дәвам иткән тарих төгәлләнде, дуслар. Яңа йолдыз исемнәре ачыкланды. Ләкин без нокта куярга ашыкмыйбыз. Әлеге телепроектның өченче сезонын зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Мин Назлыгөл Сөнгатова, Шоу-без тапшыруы. Исән-имин булыгыз!